Әгәр дә безнең Аллаһ арабыздагы хак бозылса, ул вакытта без әүвәл ташлаган эшләрне, ягъни фарыз үтәлмәгән булса, фарызларны үтәп, харам эшләнгән булса, ул харамны туктатып, аннан инде истигъфар кылу. Бу Аллаһның хакын кайтару дип атала. Һәм дә шулай ук, гомумән кыскача әйткәндә, тыйганнардан тыелу, бу Аллаһның хакы, кем тыела алмаса, Аллаһ хакын бузган була, һәм дә аны кире кайтарырга тиешле, ягъни үкенеп, тәүбә кылу. Билгеле, Пәйгамбәребез пәйгамбәр булуына карамастан, көненә йөзләгән истигъфар кылган. Һәм дә уйласак, пәйгамбәрләр гынахтан сакланган кешеләр, бигрәк тә соңгы пәйгамбәр дәрәҗәле, иң югары пәйгамбәр, нәрсә әйтә, мин истигъфар кылам көндә дип әйтә. Һәм дә уйласак, ул пәйгамбәр гынах кылмый, чиста, пак, истигъфар кыла. Без үзебезне аның белән чагыштырсак, без күпкә гынахлар, ләкин истигъфар кылабызмы көндә? Сорау. Шуның өчен бу пәйгамбәребез безгә инде үрнәге истигъфар кылырга. Һәм дә бу вакытта уйламаска, бүген гайбәт сөйләмәдем кебек, Коръән укыдым кебек, намазны вакытында үтәдем, иртәнге намазны бигрәк торды вакытында, тәһарәтне дөрес алдым дип уйламаска. Чөнки гынах ул аларга җиңел түгел. Мисал, хак сүзеннән бар гәүдәдә хакы, гәүдәне бер тапкыр юу, ул да хак. Хәтта ашаганда, чәй эчкәндә дә бар хак. Әгәр дә без үзебезгә ашаган вакытта зыян китерсәк, чәй эчкәндә кайнарны эчеп яки башка бер зыян китерсәк, бу да хакны бузган дип атала. Бу да уже гынах дип атала. Мин урламадым, мин ашамадым, эчмәдем, тимәдем дигән түгел, гади ашаган вакытта да гынах эшләргә була. Шушы хакны үтәмичә, ягъни кайнарны юттыңмы, все, хакны син буздың. Гәүдә хакы. Беләсез бар, мәкалә безнең халкыбызда шулай бит. Күрше хакы, тәңре хакы дигән. Шуңа хак бар. Һәм дә шулай ук бар кеше хакы, кул хакы. Бу бераз үзенчәлекле. Кул хакы нәрсә ул? Ул кеше арасындагы булган мөнәсәбәт. Мисал, бер кешене урласа, яки зыян китерсә, яки аның хакында начар сүзләр сөйләсә, дөресме, ялганмы, айырмасы юк, начар сөйләсә, һәм дә бер нәрсәне алса, кире кайтармаса, бу атала кеше хакы, кеше хакына кирде дип атала. Һәм дә шуны искә алырга кирәк, кеше хакы бозылса, бу ике кеше арасына Аллаһ Тәгалә кирми. Ягъни кыямәт көне җиткәндә бер кеше икенче кешегә зыян китергән булса, Аллаһ Тәгаләне гафу сорап кына кутылып булмый. Чөнки Аллаһ Тәгалә белән хак нәрсә бозылмады. Бозылды ике кеше арасындагы хак. Мисал, бер кешенең алган нәрсәләр булса, бер җиһазын яки коралын, мисал итеп алып, шүкеш алганмы, көрәкме алган күршедән. Кире керткәндә бозып керткән. Бу атала нәрсә? Кеше хакын бозды, кеше хакына кирде. Бу очракта бу зыян китергәнне төзәтергә һәм дә күршедән араны яхшыртырга кирәк. Инде Аллаһ Тәгалә гафу үтенергә бу җитми. Чөнки Аллаһ белән ара бозылмады, кеше белән кеше арасы бозылды. Яки икенче мисал китергәндә, ниндидер үзенең хәрәкәте белән зыян китерде, малына, йортына, әйтик башка бер нәрсәсенә, башка кешенең бер нәрсәсенә зыян килде, машинасына зыян килде. Бу вакытта шушы зыянны кайтарырга кирәк. Сүз белән килдеме зыян, кул беләнме, аяк беләнме килде зыян, аны кайтарырга, аны күтәргән. Әгәр дә сорау туса, үткәндә булган хәлләр шул менә фәлән кешегә зыян килгән дип әйтәләр кайбер кешеләр, бу вакытта нәрсә эшләргә? Төзәтергә кирәкме? Кирәк. Кыямәткә калдырырга ярамый. Инде хәзер мин инде белмим кайда яши, зыян килде инде, чөнки намазга сынап бастым, белмәдем дип әйтәләр кайбер кешеләр. Бу вакытта нәрсә эшләргә? Аның варисларына, улына, кызына шушы
үтелгән зыянны кире кайтарырга. Акча алатам ничекме? Асында билгеле булмаса, ул вакытта шул күләмдәге акчаны садака итеп таратырга кирәк факир мохтаҗларга. Шушы зыян килсә, әгәр килгән булса зыян. Чөнки кыямәткә ул калса, ул кеше килеп аны ала, барыбер алачак. Һәм дә шулай ук бурыч мәсьәләсенә килсәк тә, бер кешедән бурычка акча алса, бу да ике кеше арасында булган хак. Бу Аллаһ хакы түгел, кеше хакы. Һәм дә исән вакытта да аны кайтарырга тиешле. Һәм дә билгеле булмаса, һаман нәрсә я варисларына, улына, кызына, яки асла билгеле булмаса, ул вакытта аны исеменнән садака итеп бирелә шушы бурыч акча. Һәм дә бүгенге көндә инде киң таралган ул безнең җиңел рәвештә безнең мөнәсәбәт, җиңеллек, легкомысленность. Мисал кибеткә кергәндә күп кеше искә алганыбыз бардыр, сатучы әйтә, 10 копеек должны будете. Хорошо вернули. Безнең теге нигә керә, гадәткә керә. 10 копеек булганына күрә ул моннан керә, моннан чыгып китә. Икенче көндә уларны оныта. Ләкин без мөселманнар бик бу вакытны тиякләргә ихтимал итәбез ни өчен? Чөнки кыямәт көнендә сатучыга 10 тиен бурычың бар, күршегәме, ничәләр сум бурычың бар. Бик кичкенә, ләкин онытылган хәтта. Ләкин кыямәттә ничек була? Кыямәттә һәр бер кеше уйлашак үзенең мизанын, күпме гынах, күпме савап. Анда билгеле рәвештә инде гынах күбрәк булачак. Чөнки кеше гынахасын эшли дә һәм сөйли дә тагын. Бигрәк тә кайбер кешеләр яраталар. Булды инде, булды дип сөйли башлый гынахасын. Юк, аны онытырга кешегә сөйләмәскә, аны сөйли. Ләкин бу кибет мәсьәләсе кигән нәрсә була? Сатучы әйтә. Бер сум бурычыгыз булды. Иртәгә кертәсез. Ярар дидеңме? Нәрсә була? Онытылса, кыямәт көне җиткәч, бу кеше киләчәк, әйтәчәк. Мин сиңа бер сум кертәсең дигән идем. Бурычың бар иде. Син кертәм дидең, кертмәдең. Әйдә хәзер кайтар, дип әйтә. Шул вакытта да кеше нәрсә әйтә? Минем акчам юк, бер сум кайтарырга, кыямәт көндә акча кәм булсын. Теге нәрсә әйтә, миңа акча кирәк, миңа савабымны бир. Һәм дә савабны алып китә. Гамәл дәфтәрендәге саваплар нәрсәшлек кәми башлый языя. Күз алдына китерсез, анда кешеләр күп булса, тегендә бер кибет, монда бер кибет, тегендә дус, монда күрше, анда туган, һәр берсенә нидер мизерный сүзләр әйтелгән, кертерсең, ярар кертермен. Бурычың калды, искә ал, бирерсең, ярар бирермен. Ризалашкан кешеләр. Бигрәк күп булса, нәрсә була? Бүтән кеше киләләр әйтәләр. Кадерлисең, син миңа 50 тиен должен бул. Әйдә миңа бир. Миндә акча юк. Ярар миңа савабны бир. Миңа акча кирәкми. Савабны. Тагын бер кеше килсә, син миңа 10 тиен бурычың бар иде. 10 тиен. Кыямәт әйтәчәк. Әйдә кайтар, әйтәчәк. Миндә 10 тиен юк. Миңа кирәкми, миңа савабны бир. Савабы калмады. Алай булса кайгы түгел, минем гынахымны ал дип, нәрсәшлек кайгы өстенә кайгы. Гынахасын биреп китә. Бер 10 тиен аркасында. Шуның өчен менә буларны биргәч тәүбә кылу бар Аллаһ алдында, Аллаһ хакы бозылса, кеше хакы бозылса, монда тәүбә кеше алдында. Ягъни кешеләр гафу итәргә кирәк. Исән вакытта гафу итәргә, бурычларны кайтарып, чөнки хак бозылган. Һәм дә хакында инде уйламаска, ул мал дип кенә. Сүз белән дә кеше хакына кирергә була. Сүз. Мәсәлән, бер кеше сүз белән кешене кыерсытты, җанына тиде. Күңеленә тап төшерде, күңеленә тап. Ул вакытта рухы көчле булса, ул бар гафу итә. Менә мин шуны сүз әйткәнем, гафу итә дип аны әйтә. Инде булдыра алмаса, иң кәмендә кул күтәреп дуа кылды. Я Рабби, фәлән кешенең менә күңеленә зурлык, авырлык китердем. Бераз борчылдым сүз белән. Инде мине кичерсен дип нәрсәшләргә дуа кылырга кирәк. Бу иң кәмендә. Чөнки кыямәттә ул аңа барыбер аны исенә төшерәчәк. Инде анда бөтен кеше кайгыртачак. Савап күбрәк, гөнаһ күбрәк, бигрәк бурыч бармы. Шуның өчен
İslam dininde var vazifeler. Ata-ananın balası karşında var balasının ata-anası karşında vazifeler var. Şuanın birisi, o әтisi улы karşında bulmazsa deyiş sır. Bir de bu buluş meselesinde. Ne için? Çünkü әтisi bir gün ölse, buluşta kim kaytarar? Balası ölse, akşa eşliği başlarını kaytarar. Aynı әнisi de kızına söylese, bir tane öz arasında sırları olsa, o vakitte kızı kurtarır mümkün. Şimdi kızı bulmasaydı, malay bilen bulsa, o vakitte әтенесі malay bilen söyleşip, bu meseleni ortaga koyulur. Oşa bir buluş meselesi. Çünkü bilgili rəvişte bir kimde erten turma garantiya yok. Şuna ne bular mı? Əli benim bala kişkine bu meselelerini bilmeyi, əli üssün deyip aytib bulmuyor. Çünkü bilgerek de bu şiir devrinde eski algansızdır. 34 yaşlarında gitti, 34 yaşlarında bizimle kumdik. Zor yaşlarda gitti, yaşlarda gitti. Aytaları, kortaraş namazına basırız. Pensiyalar çıkış ribayet kılırız. Bulmadığımına 34 yaşlarında biz kumdik özümüz şu vakitte. Şunun için aytırga bulmayın. Yarar burasını tülerimiz, kaytarırız. Balada etmek eli olur, kişkine değil, aytib bulmuyor. Şunun için İslam dininde bu bir ciddi mesele. Şunun için Kurşu bilen de haklarını düzeltirge, hem de başka kişiler bilen de gaybet meselesinde mi, yaki söz aytu, iftira kılımı, bu vakitte kişi ne seçilir deyiş? Kişiden gafut edilge deyiş. O haklı ne seçilir düzeltirge, haklı kıyametke kaldırmazga. Hem de ahırda ne seydesi kiler, Peygamberimizin hadisi var. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem aytadi. Ertaga tövbe kılırmın deyip aytgan kişiler helak bo'ldi deb aytgan. Ertaga tövbe kılırmın. Şunun için eğer de bizim Müslümanlar arasında şunday bir mesele olsa, biz onu ertaga kaldırmazga deyiş. Eng avval u bulara deyiş ko'ngildan o'kanu. Bu bek g'oliy, bek jengil mesele. Borib 100 rakat namaz o'qigan degan qoida tugul, eng avval, eng birinchi o'kanu deb aytadi. O'kingandan so'ng tavba qilib, Allah'tan g'afur so'rab, Allohdan ham bandadan ham da endi shunday yo'q. Tavba istig'for masalasida da eng muhim masala u da bo'lsa, xayr fatiha so'raga o'rgatuv. Bu da zo'rlarning kechkina oldindagi bo'lgan vazifa. Bunisi kunda bek siyrak kishi bilan ham bek siyrak kishi ishli narsani fatiha so'radi. Bek siyrak kishi aytidan so'raydi. Ayti, sen meni o'stirding. Xayr fatihani berdingmi? Mendan sen rizomi? Xayr fatiha rizo degan so'z. Sen mendan rizomi deb bek siyrak kishi so'raydi. Şulay anidanda, ani vat sen meni o'stirding, ashatdan o'shirding. Sen mendan rizomi deb bek kishi as so'raydi. So'rasa narsa bor, foydali va dinning eng foydali narsasi o narsa o ilm. Kim ilm ola, u bek foydaga erishadi. Kitobda aytiladi, agarda kishi aynisinden xayr fatiha so'rasa, ya'ni sen meni rizomi deb so'rasa, aynisidan rizomi desa, bu so'roqlar kerak kunda. Chunki bugun rizo, ertaga rizo bo'lmasa, unda bo'lishi mumkin. Misol, belgili bir rivoyat bor. Bir sahaba yata o'lim to'shagida o'la olmay, Peygamberimiz onları xalqni jeb so'raydi, bu kimning tug'ani, bir kunda shekilmi? Onlara aytadi, yandirg'ari. Shundan so'ng bir abishir aytadi, u mening o'g'lim. Peygamberimiz de g'afur etmadingmi? O'la olmay, ayya g'afur etmadim. Niye desangiz, qiynaganmi? Yo'q. Jabrlaganmi? Yo'q. Nashaslagan? Yurt tuzigan o'zini bir shaharning chetida, aynisidan ikkinchi chetda. Shuning uchun aynisining ko'nglidan narsa bilan o'tkazib, top. Yurtni tuzigan, qatorlikdan tashlamagan, yurtni tuzigan, lekin yiroq, aralarında ora. Shuni aynisa shundan, shuna bilinmagan. Shundan so'ng Peygamberimiz ona ko'rsatib, nechik u jahannamga ilagan, nechik yona onaning ko'ngli yumshoyda
hayır faturasını bire, tegisi de vefat eder. Lakin tüp mesele bu değil, tüp mesele neyse, kim enisinin hayır faturasına erişse, elinin kolunda neyse var, aşkış, neyse aşkışı, bəxt aşkışı. Allah Teala bire bəxt. Şunun için eğer de bu kavide bilen kişinin seçliği, eğer de gailede bəxt buzula başlayırken o ne seçliği birinci şiratta, enisini iskar alır. Benim enim izzatı öldür bugün. Şaltarmadım iken, halil sıramadım iken deyip, öyle başlamaya tiyir. Eğer de hatını buz olsa, iri buz olsa, araları soğunsa, muhabbet buz olsa, yaratı, yaki kışkıra başlasa, demek ki birinci o işi neyse gerek başka fikir, eni izzatı öldür. Eniga barib iskalash kerak. O merhum neyse şöyle, kabirinde borga, dua kılığa, eğitirge. Ya Rabbim enimin kırına kildim. İsen vakitte selamu aleyhim hazır sorayım. İnne halifetilana birsin ya Rabbim. Allah'tan soruyoruz. Bunda şeriflik ulemarız. Aytamiz ya Rabbi eninin köngülüne sağ. Mena halifete birsin deyip aytamiz. Şu vakitte qoraymiz. Xatan o'zgarami, er o'zgarami. Halifetine birse o'zgarar. Çünkü Allah Teala berdi bəxtni eninin qo'luna. Etidan so'rasak narsa bo'lar. Eti sen meni rizami. Halifetine berdimi menga deb so'rasa, eğer ise o vakit bizga molda bo'la jituşi ko'lam. Ya'ni zarpati ko'payadi, jitarlik miqdor bo'ladi. Zarpati azmi ko'pmi, u ayirmasi yo'q. U bo'la jitarlik. Shundan so'ng davomlarga bo'la, agarda zarpati zo'r bo'lsa-da, barvaqt yetmasa, demakki natija nima? Eti rizatı. Barga eti kırna, eti. Semine rizatı bırakırsın. Niye? Çünkü eybat işe uğraştım, eybat akşakile, eybat dahot. Mene indi barga jitmi. Demek ki ne mesela? Eti riza bulma. Eti riza olunu bilmişsin meni. Ol etse, ben de riza dibetse, demek ki konunda barga rizatı ver. Tele riza dibetse, konu riza ver. Çünkü akşak jitmi, jitse ol riza bulur. Şunun için biz anı çeşiret biraz köngülün alırlar, yani yaratırlar. Neyse olsa kiteriyor ki onu şartlansın köngülünden. Çünkü tere rizamin oğlum diverse o rizatı gör. Köngülünde anı var tap, mindir tap var. Demek ki oğlu kazanı ötkeretken o zamanında başlar bir könlü. Ya ki ötkenin onu ansın bilgisiz. Şolardan indi mine tüp mesele neyse. Eni rizalıkla birdi mi? Biz bəxtli bularız. Eti rizalıkla birdi mi? Bizga mal, akşa, jitarlik kadar bo'lar. Hem de şunlardan Allah Teala barchamizga ang zihin fahm bersin inshaalloh. Hem de onlarga da, hem de ota-ona rizoligini erishishga nasib etsin de, o'zi bizga da endi ota-ona bo'laraq boladan rizolikni nasib etsin erishishga da, hem de hidayatga ko'ndirsin. Amin. Alloh